Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Пляжда медицина хезмәткәрләре эшлиме? Беренче ярдәмне кем күрсәтә ала? Эссе булгач асфальтта төнле җәяләр. Технический урамында юлларны төзекләндерү 20%-ка тәмам. Шалыда чәчәк десанты проект эшли. Кешеләр үзләренең йорт яннарына чәчәкләр утырталар. Проект турында Римма Әхмәтова. Аянычлы хәл булса, кемгә мөрәҗәгать итәргә? Редакциянең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шундый мөрәҗәгать калдырган. Ул ГЭС бистәсендәге пляжда аягын җәрәхәтләгән, медицина ярдәмен күрсәтүче булмаган. Шуңа да карамастан ГЭСта да яңа шәһәрдә дә медицина пунктлары эшли. Аларда ярдәм күрсәтергә фельдшерлар бармы? Хәбәрчебез дәвам итә. Порез в основном. Барлык мөрәҗәгатьләрне дә махсус дәфтәргә теркәп баралар. Фельдшер сүзләренә караганда, ГЭС бистәсендәге медпунктка көн сайын унлаган кеше ярдәм сорап килә. Гадәттә балалар һәм яшүсмерләр. Җәрәхәтләрне алар нигездә күпердән суга сикергәндә ала. Проникающая рана, но это они вот с моста прыгают в основном, и там все об камни, либо обо что-то. У кого-то, по-моему, даже гвоздь в ноге был. Тоже прыгали, оттуда спирс получается. И так в основном вот эти вот жалобы. В основном все порезы. И бывает иногда понижение давления вот из-за солнца, у них солнечный удар происходит. Они просто лежат очень долго на солнце, без головных уборов, без воды. Медпунктта беренче ярдәм күрсәтәләр. Фельдшер җәрәхәтләрне эшкәртә, бәйли, кан басымын үлчи, баш дарулары, авыртуны киметүче препаратлар бирә. Әмма ял итүчеләрнең күбесе медицина пунктын күрми дә, югыйсә пункт бәдрәфләр һәм чишенү бүлмәләре янында гына. Думаю, я своими силами смогу помочь человеку. А вот медпункт. Я здесь не наблюдал, к сожалению. Не знаете где? Нет. Указателей тоже не было. Я обращусь с спасателем. А медпункт? Ну или медпункт. К спасателю. А медпункт? А медпункт где он находится? Мы не знаем. Ярдәм кирәксә, шәһәрдәшләр коткаручыларга яки җәмәгать тәртибен саклаучыларга мөрәҗәгать итә ала. Алар беренче ярдәм күрсәтә белә. Яңа шәһәрдәге пляжда медпункт күптәннән эшли. Нигездә ял итүчеләр аның кайда урнашканын яхшы белә. Белгечләр шәһәрдәшләргә ял итү урыннарында медицина пункты һәм коткаручылар булуына игътибар итәргә куша. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Технический урамында юллар төзекләндерү процессы 20%-ка тәмам. Куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар программасы буенча федераль бюджеттан бу участокка 300 миллион сум акча бирелгән. Аукцион нәтиҗәләре буенча ремонт эшләрен Каздорстрой оешмасы башкара. Ул үзен ышанычлы подрядчы итеп аклады инде. Узган ел юлчылар промышленный урамын төзекләндерде. Бу ел ремонт ничек бара? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Технический урамын төзекләндерүгә 15 июньдә керештеләр. Хәзер юлчылар иске катламны салдыра, аннары юл өслеген тигезләячәк. Бу участокта хәрәкәт зур, шуңа да асфальт җәю эшләрен төнлә башкаралар. Моның эшчеләр өчен дә уңайлыклары бар. Пик жары, вот асфальтная бригада, поэтому им плюсом как бы ночью работать, потому что днем асфальт у нас 160-170, и еще сверху, если 40 даст, 35, то для человека очень так тяжеловато. Бывали случаи, то, что в обморок может упасть человек. Поэтому постоянно как бы рядом водовозка, чтобы человек мог помыться, умыться. Остальные работы, нормально это как бы, не такая уж аномалия. Технический урамында төзекләндерү 45 ел эчендә беренче тапкыр уздырыла. Реконструкция барышында производственный урамы белән киселешкән урында светофор урнаштырылачак, җәяүле юлы булачак, урам буенча яктырткыч баганалар урнаштырачаклар. Тукталыш павильоннарының бер өлешен төзекләндерәчәкләр, яңаларын да урнаштырачаклар. На улице Технической находится очень много промышленных предприятий, торговых предприятий, логистических центров. Для удобства работников этих предприятий будет организованы. В основном это на участке от улицы Промышленной до улицы Машиностроительной. Там уже есть, если вы приезжали, обратили внимание, там есть бетонные площадки, но нет павильонов. Павильоны будут установлены, площадки будут отремонтированы. Белгечләр технический урамы М7 федераль трассасын бушатырга ярдәм итәчәк ди. Барлык эшләрне 15 августка тәмамларга телиләр. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Чолы предприятиелер жетекшілері түбен қызмет хақы үшін жауап тұтты. Шаһардың 15 предприятисінде ішшілерге қызмет хақын минимал қолану бюджетінен түбен төлейлер. Бұл тұрда халықның тұрмыш қызмет дәрежесін көтеру Ершалы шәһәріне шетел қызметкерлерін желі біту мәселелері бойынша ведомствоара комиссиясында белгілі болды. Онда салымдар һәм имениет взнослары бойынша бурышлары болған предприятие жетекшілері һәм эшмәкерлерінің докладлары қарап текшерілді. Uyushma жетекшілеріне қызмет хақларын төлеуіне минимал қолану бюджетінде қаралған қадар көлемге көтерерге қошылды. 2018 жылының бірінші кварталы имғақлары бойынша бұл сумма 14.792 сумны тәшкил ете. Ведомствоара комиссияның келесі отырышы июльге белгіленген. Татарстан Республикасы бойынша 2018 жылының бірінші майынан минимал қызмет хақының көлемі айына 11.163 сумны қаралған. Юрт янында өзіңнің шешек түтелем. Шалда цветочный десант проекты эшлем. Ол узған ел азағында иғлан етілген еді. Тосларның өстіру өзегі бұл мақсатқа Россия президентінің грантын да ұтты. Шешек өстіруге ең біріншілерден болып юрт үшін жауаплылар алынды. Оларға өскер шешеклер де қошылды. Рим Ахметова гыз списәсіндегі жетіде 4 юртының шешек десантын көріп қайтты. Вот это вот наша клумба, которая у нас, мы начинаем ее с нуля. Жилкомсервис идарә компаниясы газонларга кыйммат тоткан, жир китергән, халык исә чәчәкләр утырткан. Биредә хәтта виноград та бар икән. Иң элек проектта катнашучылар, алар барлыгы 50 кеше, махсус әзерлек узганнар. Сначала была у нас теоретическая программа, изучали цветы, изучали способы ухода, агротехнику. Затем мы начали сажать рассаду. Дөрес, быел чәчәк үсентеләре бик уңмаган. Шуңа күрә чәчәк орлыкларын кешеләрдән җыйганнар. Эш коралларын, су септерү өчен шлангларны идарә компаниясе биргән. Проектның гомуми бәясе 460 мең сумга төшкән. Шуның яртысын Жилкомсервис түләгән. 7-дә 4 йорт янында 3 газонны төзекләндергәннәр. Башта бу эшкә 2 кенә кеше тотынса, тора-бара башкалар да тартылган. Башта с недоверием ничектер шамышы чыкмадылар күбесе, но аннан әкренеп хәр чыга башладылар инде. Бүтүнесе ой, мотор була күзгә, мотор була нетем чыгыз, бул чыгыз. Үзең чыгып эшлә, үзең су сыйып, например, бүтүнесендә. Менә буларны чыгарып утырткан эмәлеп кайтып, флокслар үсеп киттеләр, анөткә глазкалар мәмендә. Менә гүлләрне чыгарып китерләр алла бирсә. Көзгә биредә күпьеллык чәчәкләр утыртырга телиләр. Клумбаларның дизайны эшләнәчәк. Проектның максаты да йортлар янындагы чәчәк түтәлләрен тәртипкә китерү, матурлау бит. Август айында чәчәкчеләр арасында бәйге узарга тиеш, бүләкләр дә каралган. Аннары проектка нәтиҗәләр ясалачак. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шоуда гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне яңа форматта оештырылган бәйрәм Җиңү паркында узачак. Чарада интерактив зоналар тәкъдим ителәчәк, балалар ярминкәсе, мастер-класслар, ярышлар, гаилә турында фотокүргәзмәләр, уен мәйданчыклары һәм башкалар булачак. Шулай концерт программасы күрсәтеләчәк, гаиләләргә бәйрәм чарасында үзенчәлекле конкурс та әзерләнә. Шуңа күрә бер үк төсле киемнән килү тәкъдим ителә. Бәйрәмдә 10 пар мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале белән бүләкләнәчәк. Рауилә Зарипова әйтүенчә, Шоуда шундый медальләр 53 гаиләгә тапшырылган. Аның белән 25 елдан артык бергә яшәгән, җәмгыятькә лаеклы балалар тәрбияләп үстергән һәм гаилә мөнәсәбәтләре ныклыгы белән танылган Россия гражданнары бүләкләнә. Заявки на получение этой медали подаются со всех отраслей. Это и культура, это и здравоохранение, это и промышленность, это и КАМАЗ. И в дальнейшем эти заявки рассматривает уже комиссия, которая утверждена постановлением исполнительного комитета. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Современные модели слуховых аппаратов в центре хорошего слуха «Радуга звуков». Телефон в Набережных Челнах 92 32 38. Спортивный гипермаркет «Декатлон» набирает команду. Зарплата до 30 тысяч. Гибкий график. За подробной информацией обращайтесь в магазин.